Şallıda COVID yığışı bilen auruşularını şəhərdəgi 5-ci xəstəxanədə davalıylar. Barlıq bölüklər də COVID gospitali itib üzgərtilgən. Palatalar aurular bilen tolu deyərlik. Pasientlarının kübesi ülkən yaştagilər. Kızıl Zonadan xəbərçimiz reportajı. Страшно стало. Очень. Жить хочется. Жить хочется, ну да, хочется. Ну-ка посмотри, как вырастут. Александр ауыр соғышала. Коронавирус белән ничек авырганын исенә төшерә. Пенсионер сәламәт яшәү рәвешен алып барган. Ширнек торгач, вирусның бик куркыныч икәнлеген аңлаган. Короче, на живот и дышать. И постоянно. Вот все так делают. Хәстәханәдә өлкәннәр эшеннән да күп. Менә бу хатын ире белән бергә авырган, бергә дәваланганнар. Тик иренең гомере вакытсыз üzülгән. Медсестраларның отношенияләр, бәләкәй кешеләр белән сөйләшкән кебек сөйләшәләр. Монда мин латны үзенең аягым белән йөрмим, әбиләр бит алар йөрмиләр вообще. Аларны прям кичкене балалар кебек карыйлар инде. Минең аннарсын бер медсестраның исем китте. Ул бит перчатка белән. Ул миңа әйтә, что-то температурагыз бар, что ли, перчатка белән минем температураны сиздем. Вот нинди чуткий медсестра. Уколларында шуны хәтта кәйбәт ясыйлар. Монысы тернәкләндерү бүлеге. Каты авырулар арасында өлкәннәр күп. Аларны ясалма сугыш алу аппараты коткара. Шалудагы 5-нче хәстәханә тулысынча ковид госпитале итеп үзгәртелгән. Монда 380 ятак исәпләнә. 90% авырулар белән тулы. Табиблар бик киеренкешле. Иң авыры авыруларның туганнарына кайгылы хәбәр җиткерү. Моны төрлечә кабул итәләр. Бик күп кеше чыга и безгә бик күңелле. Миңа да, икенче врачларга да, ишетергә алардан. Хотя бы просто рәхмәт. Күп кеше шулай рәхмәт әйтә инде. Кварт кешеләр ята, бик күп кеше ята, кварт, бик күп. Особенно менә 2-3 атна яталар бик күп, 80 яшьлек бабайлар, әбиләр. Гөлназ Кызыл Зонадагы коллегалары белән кешеләр гомерен коткарып калуда уяу эшли. Һәр пациент табибларның якын туганына әйләнә. Авырулар тизрәк дәваланып, терелсен өчен күп вакытларын хәстәханәдә үткәрергә туры килә. Алар өчен яңадан яшәүгә әйләнеп кайткан кешеләрнең рәхмәт сүзеннән дә кадерлерәге юк. Фанис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Никита Грахенцев, Татарстан яңалыклары, Чаллы.